Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Кысла аулаучыларның изенә төштеләр. 193 дәнә кысла һәм 144 кысла аулагыч өчен аларга миллион сумнан артык штраф яный. Ничек браконьерларның изенә төшкәннәр? Оля Шаймарданов. Фатир ачкычларын ала алмыйлар. Соңгы договор буенча безгә 30 июнь көнне бирергә тиешләр яшышны. Проблеманы Руслан Хуснуллинов өйрәнде. Волгоград проблемасы Казанга кадәр җитте. Казан хөкемдарлары Волгоград зиратларында тәртип салырмы һәм Казанда бу бизнес ничек эшли? Тулырак Лейсан Сабирова. Истижей дәвам итә Абуска нинди фаразлар. Завтра мы ожидаем 26:31. Һава торышының үзенчәлекләре хакында Нияз Рахман. Бүген татар җәмәгатьчелеге Флора Тарханованы соңгы юлга озатты. Ул безнең арадан нибары 71 яшендә китеп барды. Шагыйрә, тәрҗемәче һәм җырлар авторы белән иҗат сәнгать дөньясы филармония бинасында хушлашты. Татар зыялылары, дәүләт эшлекләре, фикердәшләре, якыннары килгән иде. Флора Тарханова нинди васыять калдырган була? Хушлашу мәрәсименнән Айза Шаймарданов. Флора Тарханованың күзләре мәңгелеккә йомылган, тик аның бакыйлыкка китүен әле күпләр кабул итә алмый. Флора шикелле булырга кирәк әле барыбызга да. Аның матурлыгы, аның затлылыгы бик сирәк була. Нигә йокы күрми бүген? Әллә нигә җаным сызлана? Үз тавышы белән укылган шигъри язмаларының бу залда яңгырап торуы да моңсулыкны көчәйтә генә сыман. 1 ел элек биредә ул 70 еллык юбилеен билгеләп үткән була. Күңелгә үзеннән үзе шигъри җырлары килеп керде. Күбәләктә иде биюләрен, сандугачта иде җырлавың, моңлы, татлы шигырьләрең белән яулап киттең халык зурлавын дип. Флора Тархановага 71 яшь була. Ул Чистай районының Яуширмә авылында укытучылар гаиләсендә туган. 1971 елдан тәрҗемә һәм журналистика белән шөгыльләнә. Шигърияткә соңрак килә. Синең кайнар сулышың, уңган кыз, йөрәгемә яшерелгән серләр җыентыклары дөнья күрә. Җыр авторы. Соңгы зур әңгәмәләренең берсен ул узган ел безнең каналга биргән иде. Ул вакытта Флора Тарханова җырлады да, үзенең фәлсәфи фикерләре белән дә уртаклашты. Ел буе көткән бу туган көннәр. Шигырь туа тора, көе шунда ук туа. Җырлый язам мин ул шигырьне. Менә кайдан килә ул сыйфат? Аңлый алмыйм мин. Бу фикерләрен читтән тыңлап түгел, үз авызыннан ишетеп белгән иҗатташлары аның иң күркәм сыйфатларын искә ала бүген. Иң беренче лирик, матурлык язучысы. Ягъни ул һәр нәрсәдә матурлык күрә иде. Бәхетне саулык кына бирә, сәламәтлек телим иң элек дип башлана иде бу җыр. Мин бу җырны гел җырлап йөрим инде. Кызганыч менә үзе шундай иртә китте. Флора Тарханова рус, украин, азербайҗан телләреннән күп әсәрләр тәрҗемә итә. Русча, татарча иҗтимагый сәяси сүзлекне төзүчеләрнең дә берсе була ул. Соңгы тәрҗемәләренең берсе Гүзәл Яхинаның бөтен Россиягә билгеле Зөләйха күзләрен ача әсәре. Флора Тарханова дәүләт эшлеклесе. 1995 елдан ул Татарстан хөкүмәте аппаратында тәрҗемәче, беркетмәләр бүлеге баш киңәшчесе булып эшли. Ту работу, которую она сделала здесь, я думаю, что долгие годы будет работать и приносить радость татарскому народу. А урки туфрага җинде булып күренсен. Бик рәхмәт. Флора Тарханованың васыяте иҗатында диләр. Аның 5 томлыгы әзерләнеп беткән булган. Ул киләсе елда дөнья күрәчәк. Ышып керермен дә тәрәзәңнән, бер күбәләк булып кунырмын. Танадыңмы инде дигән кебек, күзләреңә карап торырмын. Флора Тарханованы алкышлар белән соңгы юлга озаттылар. Ул туган авылы Чистай районының Яуширмә авылында җирләнде. Айза Шаймарданов, Амир Залюшев, Яңа Гасыр каналы.
Чистай районында кысла тутучыларның изенә төшәләр. Тик кулларыннан ук эләктерү өчен төн буе сакларга туры килә. 193 дәнә кысла һәм кысла туту өчен 144 махсус җайланма. Хәзер аларга моның өчен миллион сумнан артык штраф яный. Чистай луга тыелугында бу беренче генә очрат түгел. Бер айлы хукук сакчылары браконьерларны балык белән эләктергән иде. Бүгенге тоткарлау нәтиҗәләре узган ел актанышлыгы белән чагыштырганда ни дәрәҗәдә зуррак? Айза Шаймарданов шул хакта. Кама елгасы үзәнендә кояш бай. Кышлардан кала башка бер кемдә юк дип уйлыйсың. Тик игътибар белән күзәтсәң, яр буенда эш кайный. Әнә берни сизмәгән ир бер партия товарны елгадан алып кайтып бушатып, икенчесенә китәргә җыена. Республиканың биобайлыклар комитеты вәкилләре хукук сакчылары белән берлектә эш вакытында 2 ирне тоткарлый. Имя, фамилия, отчество. Николай Иванович. Громче! Туткан кыслалары да үзләре белән булып чыга. Сколько итого? 193. 193. Моннан тыш елгада алар 144 кысла аулагыч куйган була, гәрчә 3тән артыкны куярга ярамый, чөнки бу тыюлык закон нигезендә саклана торган урын. Наши сотрудники не одну ночь провели в засаде. Безнең хезмәткәрләргә браконьерлар эзенә төшәр өчен берничә төн аларны күзәтеп торды. Һәм вакыты җитү белән аларны эләктерделәр. Браконьерларның кысланы кая куюларын әле ачыклыйлар гына. Аларның ялгызы гына эш итмәүе дә ихтимал. Чистый луга тыюлыгында законсыз төстә балык тоткан браконьерларга быел инде 7 җинаять эше ачылган. Соңгысы нибары ай ярым элек булды. Ул вакытта 18 километрга сузылган ятмәгә юлыгалар. Бу бер үк төркемнең шөгылеме, әллә алар аерым-аерым эш иткәнме? Хәзер тикшерәчәкләр. Членами группы оказались жители Чистопольского, Нижнекамского и Елабужского района. Чистай Түбән Кама һәм Алабуга районы кешеләреннән торган төркем гаепләнелә. Шуларның өчесе моңа кадәр хөкем ителгән булган. Аларның моторлы көймәсе дә булуы ачыкланды. Балыклар белән Чистай районында сату иткәннәр. Моңа охшаш хәл узган ел Актаныш районында да булды. Ул вакытта браконьерлар 1 миллион сумлык кысла тотып, Мәскәүгә сатуга җибәрүләрен ачыклыйлар. Бу браконьерлык буенча соңгы еллардагы иң күләмле очрак. Инде Чистый луга эше буенча хәзер җинаять эше ачылган. Гаепләнелүчеләрнең телефон, планшетын алганнар. 18 километрга сузылган 200 ятма, 51 кысла тоту җиһазы, 600 килограмм балык һәм кысла алынган. Җинаять кодексының 256-нчы маддәсе нигезендә аларга 300 мең сумнан 500 меңгә кадәр штраф түләү яки 2 елга ирегеннән мәхрүм итү яный. Айза Шаймарданов, Чулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Кабан күлендә аккыш үлгән ана җансыз килеш кич табалар. Хәзер ветеринарлар бу хәлнең сәбәбен ачыклый. Сезгә төшерәбез. Бу соңгы 2 айда шундый икенче очрак инде. Аккышлар ни өчен шәһәр мөхитенә яраклаша алмаганын Руслан Хөснетдинов ачыклады. Үлгән аккышны кичә нәкъ шушы урында Урта Кабан күлендә табалар да инде хәзерге вакытта әлбәттә инде ул суда юк. Үлем сәбәпләрен ачыклау өчен аны ветеринарларга тапшырганнар. Күңелсез хәбәр социаль шелтәрләрдә дә яшен тизлегендә тарала. Кичә фаҗига аркасында күл буенда күңел ачу чаралары туктатыла, музыка куймыйлар. Ел дәвамында аккышларга сокланган Казан халкы тәмам борчуда. Не слышал. Первый раз слышу. Прискорбно. Белмим, түгелдер. Кеше шулай әйтә. Суда бик чиста түгел. Беренчедән әгәр дә ул бернәрсә белән агуланса, ташламаса кирәк, чүпләмәскә кирәк, безнең табигатьне сакларга. Әгәр дә инде җәберләнгән булса, аны күрешек кешеләр булса туктатырга кирәк. Суда гаеп бармы, әллә башка сәбәпме? Моны хәзер Татарстанның биологик байлыклар буенча дәүләт комитетында ачыклыйлар. Пока причина неизвестна. Әлеге кошның ни сәбәпле үлүе билгесез, ул Урта Кабанда 2 ел яшәде. Кызганыч ул парын табып, якыра алмый калды. Ялгызлыктамы сәбәп? Тикшерү нәтиҗәләре 10 көннән соң гына билгеле булачак. Развитие бактериальной инфекции, либо, возможно, загрязнение вод. Аккыш инфекция аркасында яки суның пычрануы нәтиҗәсендә дә үлә ала. Соңгы айда Казанда 2нче аккыш үлә. 9 июль төнендә Шәрек күлдә кара Аделияны сукбай эт талаган иде. Исән калган пары Зигфрид Кама тамагы районына китәчәк. Аны Камадагы ял комплексындагы буага җибәрәчәкләр. Руслан Хөснетдинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Хәзер башка яңалыклар хакында Казанның ТЭЦ урамындагы Острова торак комплексындагы йортны инде 8 ай дәвамында кулланылышка тапшыра алмыйлар. Фортир сатып алучылар аптырашта, акча түләнгән, үз торакларына һаман күченмәгәннәр. Алар бүген йорт янына җыелды. Төзүчеләр бу хәлне ничек аңлатуы хакында киләсе репортажыбыз. Капкаяны алысы да кичесе дә иртәнге 7дә үк җыела башлады. Комплекстагы беренче йорт ел ярымга соңарып тапшырылган була, чиратта икенчесе. 790 фатир хуҗасы өй туен кайчан билгеләп үтәчәк дигән сорау һаман ачык.
Утраулар торак комплексына караган йортны инде узган елның 31 декабрендә кулланылышка тапшырырга тиеш булалар. Үзегез күргәнегезчә, хәзер биредә әле беркем дә яшәми һәм ни өчен шулай озакка сузылганын сәбәпләрен бүген генә атадылар. Теге елны апрельдә алган идек инде, шуннан бирле көтәбез, уже 1 елдан артык булды. Үзебез снимать иткәч, безгә җайсыз гөл түләргә кирәк, тегесе монсы. Гөлнар Шибатарева 2 бүлмәле фатирны ипотекага сатып ала. Хәзер фатирда яшисе урынга бакчасында сыйнырга мәҗбүр. Без беренче группа белән барган идек, безне керткәннәр, без 10 кеше квартирларны карадык ул вакытта, сорауларны биргән идек. Ул вакытта безгә әйттеләр тагын 2 атна көтәргә. 2 атна көттек, аннан соң тагын 2 атна көттек. Бүген йөзләгән кеше сорауларын төзүче оешма җитәкчеләренә бирә алды. Ул очрашу журналистларсыз гына үтте. Кесә телефонга төшерелгән видеодан күренгәнчә, халык сорауларга җавап ишеткән. Я хочу, чтобы вы тоже все понимали, что у нас нет никакого интереса в затягивании сроков. Мы закончили все строительные работы сколько, больше месяца? Уже больше месяца. И мы продолжаем содержать дом, платим налоги, охрану. Оешма җитәкчелеге бу мәсьәлә буенча безгә дә аңлатма бирде. Йортны вакытында тапшырмауга машина кую урыны булмау сәбәпче икән. Шунсыз кабул итмәгәннәр, хәзер аны вакытлыча эшләгәннәр. Гостройнадзор оешмасы вәкилләре булып китә. Со дня на день мы ожидаем акт проверки без замечаний. Хәзер без тикшерү килгәнен көтәбез. Актта төзәтмәләр булса, без йортны эксплуатациягә тапшырачакбыз. Акт әзер булуга без фатир ачкычларын бирә башлыйбыз. Күпкә көткәнне азга гына түзәргә куша төзүчеләр, чөнки бу очракта проблема йортның үзенә дә, аның сыйфатына да бәйле түгел. 1 ай эчендә йорт ишекләрен ачарга тиеш. Руслан Судинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Кичә без Казанның Копылов урамындагы ташландык бина турында сөйләгән идек. Кызганыч, әлеге урын балаларның яраткан уен майданчыгына әйләнә. Һәм менә шуңа охшаш проблема Чаллыда фаҗига китереп чыгарды. Сишәмбе кичендә Алан базары артындагы ташландык бинадан 15 яшьлек кыз егылып төшә. Шаһидләр ашыгыш ярдәмче чакырта, кызның хәле авыр, ул комада дип хәбәр итте җирле табиблар. Төзелеп бетмәгән йортта яшүсмерләр даими җыела торган була. Җирле халык ташландык төзелеш майданына җитәкчелекнең игътибар итүен сорый. Волгоград өчен мөһим мәсьәләне Казандагы судта карыйлар. Идел буе округының арбитраж судында үзенчәлекле эше башланды. Монополиягә каршы көрәш идарәсе, прокуратура, җирләү хезмәте күрсәтүче оешмалар память оешмасын монополист дип саный. Янәсе ул Волгоград хакимияте белән килешү нигезендә 15 ел хезмәт күрсәтә, башкаларны зиратларга кертми. Әлеге эшнең ничкәлекләрен һәм Казан базарындагы хәлне Лейсан Сабиров да өйрәнде. Бу эш моңа кадәр 2 инстанциядә карала инде. Волгоград өлкәсе арбитраж суды монополиягә каршы көрәш идарәсе һәм хокуклары бозылган дип исәпләгән эшмәкәрләрнең апелляция мөрәҗәгатен кире калган. Алар исә үз чиратында Идел буе федераль округының арбитраж судына мөрәҗәгать итә. Судебное поручение исполняется. Казан белән элемтәдә Волгоград шунда ки 2002 елда бу шәһәр хакимияте җирле память оешмасы белән килешү имзалый. 15 ел дәвамында алар зиратларда хезмәт күрсәтә, ә узган ел килешү тамамлана. Әмма хезмәттәшлек өстәмә документ нигезендә 10 елга озайтыла. Безнең хукуклар бозылган дип саныйбыз. Радиница бу базарның катнашучысы булып тора. 2017 елда килешү конкурс оештырылмыйча гына төзелә. Көндәшлек турында 44-нче федераль закон бозыла. Органы местного самоуправления. Җирле идарә органнары килешүләрне муниципаль контракт нигезендә генә төзи ала. Көндәшлек турындагы законның 15-16 маддәләре бозыла. Дәгъвачылар сүзләренчә, Радиница белән килешү имзалаган кешеләргә зиратларда мәетне күмәргә каршы киләләр. Нәтиҗәдә клиент память оешмасына китә. Анда бәя 2 тапкыр кыйммәтрәк ди. Память белән турыдан-туры килешү имзалаган шәһәр департаменты монда закон бозылган дип санамый. Яңа килешүдә мәетләрне алып килү һәм зират территориясен карап тору гына күрсәтелгән ди. Мондый очракта Радиница белән дә шундый ук эчтәлектәге килешү имзалап була, әмма алар шәһәр хуҗалыгы департаментына мөрәҗәгать итмәде. Өстәмә килешү мөстәкыйль була алмый, чөнки предметта ел сайын башкарыла торган эш күләме дә үзгәрмәде. Бүген бу эшкә нокта куелмады, чираттагы утырыш 8 августта узачак. Волгоградтан айырмалы буларак Казанда 38 зиратта 5 дистәгә якын оешма хезмәт күрсәтә. Зират ишекләре ачык, кем теле шул эшли. Хезмәт күрсәтү аукцион нигезендә башкарыла. Та компания, которая выигрывает. Конкурста җиңгән компания подрядчы була. Зиратны җыештырып тору, чүп-чар чыгару буенча хезмәт күрсәтә. Оешмалар ел сайын алмашына билгеле. Беркемгә дә каршылык күрсәтелми. Муниципаль контракт нигезендә эшләргә тели икән. Без ачык. Җәен себереп тору, кышын кар чистарту эше белән быел махсус муниципаль унитар предприятие шөгыльләнә. Агачларны кесү икенче оешмада. Ул чыгымнар башкала бюджетыннан каплана. Муниципаль оешмага өстенлек бирелми диләр. Ул базарда шундый ук уенчы. Лейсан Сабирова, Марат Зайдуллин, Амир Залишев, Яңа Гасыр каналы. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз, алдағы минутларда.
Истежей давам ите августка нинди фаразлар. Завтра мы ожидаем 26-31. Havo turushining o'zgarishliklari haqida Niyaz Rahman. Шешләреңне тулым-тулым үрдә, комбайнга мин әле. Ничек итеп Татарстан кызлары игенче һөнәрен үзләштерә? Филүзә Хәмидуллина күреп кайтты. Заманча технологияләрдән курыкмаска бүген премьер Алексей Песошин Яшел үзәндә узган махсус киңәшмәдә сәнәгать предприятиеләре җитәкчеләренә шундый бурыч куйды. Сүз күбесенчә оешмаларда цифрлы технологияләрне гамәлгә кертү һәм хезмәт җитештерүчәнлеген күтәрү турында иде. Монда билгеләп үтелгәнчә, бу өлкәдә безнең ил артта калган цифрны арттырып, икътисади күрсәткечләрне үстерергә телиләр. Үсешне тизләтү өчен республикада менторлар, ягъни үзләре үк зур уңышларга ирешкән алдынгы карашлы оешмалар клубын булдырмакчылар. Алар артта калып баручыларны өйрәтеп, алга чыгарга ярдәм итәргә тиеш. Татарстан ришвәт бирү белән бәйле җинаятләр буенча әйдәп баручы төбәкләр исемлегенә кергән. Бу мәгълүматны бүген Россия прокуратурасы хәбәр итте. Алыш-биреш белән бәйле эшләрнең иң күбе Башкортстанда, Краснодар краенда һәм Татарстанда теркәлә. Гомумән алганда, ил буенча дәүләт эшендәге затларның үз вазифаларын арттыру чиратлары 8%-ка күбрәк булган. Бездә шундый 29 җинаять теркәлгән. Җәйнең соңгы айы 30 градуска җиткән эсселектән башланды. Алга таба нәрсә көтәргә? Бүген Роспотребнадзор үз киңәшләрендә бирде. Мәсәлән, ачык һавада кондиционерсыз биналарда эшләүчеләр өчен эш көнен температурага карап 1 сәгатькә кыскартырга тәкъдим итәләр. Мондый һава торышының икенче ягы да бар. Эссегә түзә алмаучы халык елга һәм күлләргә юл тута. Аларда җәй башыннан инде 66 кеше батып үлгән. Җәйнең соңгы аена фаразлар Нияз Рахман материалында. Казан су елгасында олысы кішесі мәш келіп су кірі, бит монда Түбәнзәрейше пляжында құюны тыйылған, мұны махсус белгілер дәлеллей. Роспотребнадзор хезмәте вәкилләре сүзләренә караганда, су тиешле санитар гигиена таләпләренә туры килмәй, ләкин бу халыкны куркытмый. Кыйналар бит балалар. Ничего, нормально. Да, нормально. Менә монда кыйнарга ярамый дип, сезнеңчә ничек ярыймы, юкмы? Ярый. Су ничек сол? Бик яхшы. Кызганыч, кой берәүләрнең ана шулай үзләренә артык ышанып су керүләре аянычкәлләр китереп чыгара да, августта аеруча сак булырга кирәк. Көндез иссе булуга карамастан, төнлә су суына һәм ул җылынып бетмәскә мөмкин. В августе, да, конечно, это главная опасность. Человек вроде... Урамда иссе, халык суга керә, анда организм бирешергә мөмкин. Йөрәге тотарга, аякларын күзән җыярга, суга чумган кешенең кире йөзеп чыкмау куркынычы бар. Быелның июле үзенең рекордлары белән инде тарихка кереп калды. Соңгы 170 ел эчендә ул иңесе айлар рәтендә. Августның 1-нче көне шулай ук шактый җылы термометрлар 30 градус күрсәтә. Августның үзенчәлекләре нинди булырга мөмкин? Белгечләр үз фаразларын ясый. В целом, август он будет примерно в пределах нормы. Август айы тиешле нормалар кысаларында булыр дип көтелә. Озакламый антициклон таралачак. Һава торышы уртача күрсәткечләргә кайтачак. Синоптикларның да фаразлары охшас. Көндезләрен исте булган чиракта да төннәрен салкынчы яңгырлар да яварга мөмкин. Чөнки табигать акрынлап көзгә ауыша бит. Завтра мы ожидаем 26-31, послезавтра. Иртәгә һава температурасы 26-31 градуска кадәр җылыныр дип көтелә. 3 август көнне 25-30 градус тәшкил итәчәк. Август айына булган фаразларга караганда температураның гадәттәгедән 1,5 градуска югарырак булуы көтелә. Явым-төшемнәр шулай ук нормада булачак. Бәхеткә эссе җәй быел урманнарны янгыннан саклады. Табигать сагында торучылар һава торышыннан зарланмый. На сегодняшний день в республике введен 4-й класс пожарной опасности. Бүген республикада 4 класслы янгын куркынычсызлыгы гамәлгә кертелгән. Бу температура һәм һава торышыннан чыгып белгеләнә. Мондый эсселек агачларга да йогынты ясый. Янгын буенча гына түгел, төрле зарарлы кортлар активлашуы буенча да. Август авыл хуҗалыгы тармагы өчен мөһим айларның берсе. Татарстан басуларында бу көннәрдә ныклап урып җыюга керештеләр. Көннәр кояшлы торса, быелның уңышы шулай ук тиз арада ындыр табакларына кайтачак. Иң мөһиме табигать аномаль күренешләр белән генә шаккаттырмасын. Нияз Рахман, Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Көннәрнең кыры торуы игенчеләр өчен, мәсәлән, Сөйенеч республика кырларыннан 511 мең тонна иген җыелган, уңыш гектарыннан уртача 30 центнерчыга алды. Зәй, Сарман, Алексеев, Тәтеш, Буа районнары бара. Уракта гүзәл затларда сынатмый. Баулы районы Урыстамак авылы кызы Ангелина Чокеева игенче һөнәрен үзләштерә. 14 яшьлек кызчыкны 14 тонналы комбайнда куркытмый. Баулы кырларыннан безнең репортаж. Тәгәрмәче тишелмәгәнме, утлары янамы? Кырга чыгып китәр алдыннан комбайнны карап чыгу мәҗбүри. Ангелина әле кичә генә чәч тараш булырга хыялланса, бүген тарак урынына комбайн ролен тота. В газетах в том году писали то, что
Былтыр күп кызларның әти-әниләренә булышканын белдем. Бу турыда газеталарда яздылар. Быел мин дә шушы эшкә тотынырга булдым. Әти каршы килмәде. Менә шулай көн саен ул игенче һөнәрен үзләштерә. Тик иң авыры эш түгел ди кыз. Самое сложное, я думаю, вставать утром в 6 часов. Иртән тору катлаулы. 5-6да инде җыенып чыгып китәргә кирәк. Хочет везде успевать, энергичная. Ангелина Тырыш нергеле, гел беренче булырга ярата. Үзенең 14 яшендә ул 14 тоннадан артык менә шушы комбайн белән идарә итә. Бу хуҗалыкта иң авыр техникаларның берсе санала. Әмма Ангелинага аның үзенчәлекләрен белеп, руль артына утырыр өчен нибары бер көн җиткән. Юрий Иванович кызының кырга чыгуын кызыксыну дип кенә кабул итә. Хатын кыз эше түгел ди. Әмма бала икмәк кадерен белергә тиеш. Да, сын подрастет, замена будет. Потом сын будет работать мяснее. Бер атнада әтиле кызлы игенчеләр 2000 центнер бөртек суктырырга өлгерә. Аларның үз гаилә рекордлары да булыр әле. Иң мөһиме көннәр кояшлы торсын. Баулы районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Татарстанның халык шагыйре Роберт Миннуллин бүген иртәдән котлаулар кабул итә. Аңа 70 яшь тулды. Балаларын яраткан язучысы, журналист, сәясәтче, публицист, дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе. Инстаграмына карап аны блогер дип тә әйтеп булыр иде. 70 яшенә җитеп, ничек күңел сафлыгын саклап калган һәм нинди балачак хыяллары белән яшәвен үзеннән сорадык. Бик нык әзерләндек юбилейга. Менә хатыным миңа менә шушы өр-яңа костюмны алып бирде. Олы юбилейга иң якын кешедән олы бүләк. Роберт абый 70-тә дә шат күңелле. Килешәме, юкмы белмәйм инде. Бик матур. Рәхмәт. 70 яшь дип әйтеп буламы соң әле менә күңел шулай уйлыймы? Күңел инде ул һәрвакыт бер яшьтә. Ул бит күңел ничек яшисең? Ничек иҗат итәсең? Балаларның иң яраткан язучысы Абдулла Алиш, Муса Җәлил, Тукай премияләре лауреаты. Дөньядагы иң зур алма китабы өчен ул хәтта Ханс Кристиан Андерсон исемендәге халыкара әдәби бүләккә лаек була. Анда бер нәрсә дә юк кебек. Чип-чиста ялтырап торган сүзләр, ләкин менә балалар күңеленә үткәрлек итеп язар өчен әлбәттә иң элек үзең бала булырга кирәк. Балаларын яратырга кирәк. Газет-журналлар редакторы Татарстан Югары Советы президиумы әгъзасы 2000-дә Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары, төрле комитетлар җитәкчесе. Журналистика яки сәясәт кайсысының кеше аңына тәэсир итүче зур икәнен сорадык. Классик матбугат аз гына үзгәрә башлады. Ул әйбәт микән түгел микән мин төгәл генә әйтә алмыйм. Ләкин матбугатның көче искиткеч. Халыкны тәрбияләп тә була, бозып та була, матурлап та була. Ямсызлап та була. Җитди сәясәтче халык шагыйрәгенә түгел 70 яшьтә булуына карамастан интернет битендә актив социаль тормышаның. Бу язмаларына карап аны блогер дип тә әйтеп булыр иде. Менә ул акышларга хозурлана, менә табигать кочагында, акышлар оясындагы үзгәрешләрне инде аның белән бергә 15 мең татарстанлы күзәтте. Мәхәббәт һәм табигать туган як әниләр һәм татар халкы. Аны кызыксындырмаган тема юк. Бүген ул якыннарыннан котлаулар кабул итә. Фәлсәфи уйланулар арасында иҗаты белән интернет аша бүлешергә дә вакыт таба. Кайда да үзебезнең моң, кайда да безнең халык. Замана шул кадәр тизрәк җиткерәсе килә укучыга. Менә мин яңа шигырь язам, 5 минуттан аны Инстаграмга алып куям. Нечкә күңелле шул ук вакытта шаян һәм тапкыр. Үзе турында Роберт Миннуллин шулай ди. Тукай була алмадым, Җәлил дә була алмадым. Батырлык мәсьәләсендә әллә ни кыра алмадым. Белмим ни эшләр идем икән мин алар урынында. Роберт Миннуллин булуда бик авыр алымында. Юк ничек шаяру булсын. Һәр заманның үз шагыйрьләре була. Шагыйрьне дөресен әйткәндә заман тудыра. Кулдан килгән кадәр талантыңа карап әйтергә тырышасың. Ул шуннан язылган шигырь инде. Сәламәт булыгыз һәм тагын да безне иҗатыгыз белән Рәхмәт ясın. Айгөл Бәдретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Роберт Миннуллин шигырьләренә халык күңеленә үтеп кергән бик күп җырлар иҗат ителгән. Әнкәмнең дугалары дигәнен ни тора? Аны Татарстанның халык артисты Салават Фатхетдинов башкара. Бүген җырчы Казанда 30-нчы юбилей сезон концертларында башлый. Бу минутларда Камал театрында хәбәрчебез Айгөл Бәдретдинова эшли. Хәерле кич, Айгөл. Залда нинди мөхит хөкем сөрә? Хәерле кич, Фәнис. Бу минутларда концертның иң кызган чагы. Салават та үзенең җырындагы кебек үк Салават абый булды. Быел аның инде 30-нчы юбилей сезоны. 30 ел уйлап кына карагыз, шушы дәвер эчендә Салават Фатхетдинов үзенең яраткан тамашачысын менә шушы Камал театры сәхнәсендә, Камал театры бинасына җыя. Һәм инде әлбәттә үзенең концертын ул иң фәлсәфи җырларыннан башлап җибәрде. Беренче җыр яшьлек хакында иде.
концерт әлегә дәвам итә. Без дә аңа кушылабыз. Ул чыннан да кабатланмас бер бәйрәмгә әверелде инде дияргә була. Фәнис. Рәхмәт, Айгөл. Турдан-туры элемтәдә минем хезмәттәшем Айгөл Бәдретдинова иде. Спорт яңалыклары белән студиябездә Илдар Сафиуллин. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сүз сиңа. Хәерле кич, рәхмәт, Фәнис. Безнең волейболчы кызлар яңа сезонны башларга әзерләнә. Ял вакытларында алар кияүгә чыгарга да, Европа буйлап сәяхәт итәргә дә өлгергән. Моннан тыш тэквондо белән шөгыльләнүче тагын бер кызыбыз дөнья күләмендәге ярышта алтын медаль яулады. Спорттагы бу һәм башка кызыклы яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Внимание! Объявляется открытый конкурс «Туристический сувенир 2018». Подробности на сайте tursouvenir16.ru. Туй Ширбет айы Европа буйлап сәяхәт барысында артта калды, алда чемпионат. Волейболчы кызлар яңа кешеләр туплап алдагы чемпионатка әзерләнә башлады. Атлаулы күнегүләргә керешкәнче аяктан нык басып торырга кирәк. Бер карасаң бу чара гадәти күнегү сыман, ләкин спортчылар өчен ул зур ярышка чыккан кебек. Ә менә Анастасия өчен бу җәй аеруча истәлекле булды. Волейболчы кыз кияүгә чыккан. Была свадьба. Җәй көне безнең өчен мөһим вакыйга, туебыз булды. Ял итәргә дә, сәяхәт кылырга да вакыт күп иде. Динамо Казан командасында гына түгел, Россия чемпионатында да үзгәрешләр бар. Ярыш вакытында техник тәнәфесләр булмаячак, катнашучы командалар саны да күбрәк. Яңа сезон сентябрьдә башлана. Волейболчылар бер ай дәвамында спорт залында һәм ачык һавада шөгыльләнәчәк. Иң мөһиме вакытны файдалы итеп уздырырга кирәк. Татарстаннан тагын бер гүзәл зат Юлия Мёйс тэквондо буенча дөнья күләмендәге ярышта алтын медаль белән бүләкләнде. Динамо спорт җәмгыятендә шөгыльләнүче халыкара класстагы спорт остасы әлеге уңышка Кытайда иреште. Финалда безнекеләрнең көндәше кытайлар иде. Нәтиҗәдә ярыш хуҗаларына Россияләргә оттырып, көмеш медальләр белән шикләнергә туры килде. Чираттагы ярышлар Мәскәүгә билгеләнгән. Спартакиада катнашучылар бу көннәрдә финалда Казанда көй сынаша. Бүген Свега спорт комплексында һәм ишкәкле спорт төрләре үзәгендә яшьләр арасындагы җәйге спартакиаданың финал өлеше башланды. Катнашучылар 3 төрдә академик ишүдә, гольфта һәм чирәндәге хоккейда осталыкларын күрсәтә. Мәскәү, Татарстан, Ростов, Санкт-Петербург, Хиләбе, Краснодар, Красноярскидан вәкилләр килгән. Монда үз төбәкләрендә җиңү яулаган спортчылар чыгыш ясый. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышның иганичесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик август аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта алмашынучан болытлы һава, температура 27 градус. Республикабызда һава шартлары тотрыксыз, пәнҗешәмбе көнне антициклон тәэсирендә бик эссе булса да, атна ахырына Татарстанга циклон үтеп керә. Төнья көн чыгышта әлегә 29 градуска кадәр җыла. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Менделеевскида аз болытлы һава, температура үзгәрешсез кала. Җомга көнне дә температура югары саклана. Шулай да көндезге сәгатьләрдә кайбер районнарда яшенле яңгыр көтелә. Яшен вакытында көчле җил вәгъдә итә синоптиклар. Төнья көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта температура 30 градуска кадәр менә. Җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көнья көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә явым-төшемнәр көтелми. Җылылык 31 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Норлат, Аксубайда һава шартлары әллә ни үзгәрми. Аз болытлы һава саклана. Кояш чыгышта, кош очышта кеше елмайганда матур ди халык әйтемнәре. Елмайыр өчен һава шартлары һәр чакны менә без теләгәне булсын иде. Баш калабыз Казанда көн аяз һәм кояшлы булачак. Температура 31 градуска кадәр. Төнья көнбатыштан талгын җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 44%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар, сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.